Яши. Шундый матур объектлар бар, шунда бөтен төзек, әйбәт халык, менә шуның өчен мин бик шатланам. Шуңа күрә районның киләчәге бар, Алла бирсә, ул бик зур. Менә шундый матур егетләр, кызлар менә зал тутырып утыралар. Бөтен өмет сездә, кызлар, егетләр. Шуңа күрә матур итеп сезгә матур киләчәк булсын. Инде чынлап та менә бүгенге чарага килгәндә бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Менә бу илебезнең Президентның әйтелгән әмере, үзебезнең республика Рәисенең әйтелгән шушы билгеләнгән еллар, алар менә бүгенгесе көнне, как никогда, ул әйтмешли, бик кирәкле темалар. Чөнки менә бүгенгесе җиңел генә түгел, бара бит инде үзебезнең хәрби операцияләр. Шушы вакытта безгә кирәк бердәмлек, безгә кирәк хезмәт белән менә шушы ил саклауны, аны берләштерергә, чөнки ул Бөек Ватан сугышы заманында шулай берләшкән халык белән, чөнки халык күтәргән безнең солдатларыбызны, алар булышканнар. Шуңа күрә менә бу бердәмлек, бу хезмәт безгә бүген бик тә кирәк. Шуңа күрә бердәм булыйк, хезмәтне яратыйк. Хезмәт кешене кеше иткән, дип әйтәләр иде безнең кечкенә чагында. Без бердәм булганда, барысын да җиңеп чыгабыз. Кто един, тот непобедимый. Шуңа күрә бергә булыйк, бергә эшлик, киләчәгебез матур булсын. Уңышлар сезгә барыгызга да.